Сәлам, дуслар! Барысы да бик гади. Сәгать уклары кичке җидене күрсәтә икән, димәк, эфирда шоу без. Һәм бүген татар эстрадасы яңалыклары белән сезне мин, Ильвина таныштырырмын. Рамил Нуриев кем белән дуэт башкарырга җыена? 18 март көнне Уникста нинди концерт булачак? Дилә Нигъмәтуллинаның тормышында нинди үзгәрешләр булган? Сорауларга җавап алдагы бер сәгатьтә. Озакка сузмый башлыйк. Киттек! 18 март кичке 7-дә Уникс концертлар залында Татарча солянка проектының 1 плюс 1 дип аталган концерты узачак. Татар эстрадасының иң популяр артистлары, танылган шәхесләр бер сәхнәдә чыгыш ясап кына калмый, дуэтлар да башкарачак. Сез яраткан артистлар һәм хит җырлар. Ландыш Иркә, Рафаэль Динә Латыйповлар, Салават Гүзәлем, Булат һәм Дилә Нигъмәтуллиннар, Зәйнәб Зөфәр һәм башка җырчылар үзләренең иң яхшы хитларын сезгә бүләк итәчәк. Килми калмагыз! Тамашачыларның яраткан проектларының берсе Музыкаль каймак сәхнәгә чыга. Концерт 25 март көнне Филармония концертлар залында узачак. Биредә хит-парадларда гел алдынгылыкны яулаган җырчылар, Популяр хитлар яңгыраячак. Җырчылар тамашачылар алдында яңа образда алып баручы буларак та чыгыш ясаячаклар, дип белдерә оештыручылар. Яхшы кәеф белән күңелле ял итәргә теләсәгез, музыкаль каймакка килегез. 11 апрель Филармония концертлар залында Рәвешләр юмор театры җонлы концерт оештыра. Егет-кызлар белдерүенчә, тамаша бик кызыклы булачак. Шулай булгач, бармый калмагыз. 11 апрель кичке 7дә Филармониядә очрашырбыз. Татар җыры премиясе лауреаты, күп кенә хитлар башкаручы, гадәти булмаган клиплар төшерүче Дилә Нигъмәтуллина гөрләтеп сольный концертына әзерләнә. 8 апрель көнне Уникс концертлар залында Диләнең чираттагы сольный концерты узачак. Сәхнәдә ике көн генә түгелмен, тамашачым белән сөйләшәсем килә, җиткерәсе фикерләрем бар. Концертыма бар күңелемне салдым. Һәр җырга аерым спектакль кебек чыгышлар әзерлибез, дип сөйләде Дилә. Шулай ук тамашачылар мине яңа яктан ачачаклар, дип тә өстәде җырчы. Концертта Диләнең якын дуслары, иҗатташлары Альбина Апанаева, Мөнир Рахмаев кебек танылган җырчылар да булачак. Сез дә килегез! Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, Хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөю уты яна сизәм, Шуңа йөрәк түзә көтеп талмый. Еллар узса да, кайда булсам да, Йөрәгем ишетеп очып кил син кил генә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, Яннарымда бул гына, шул җитә, шул да җитә. Эстрада җырчысы Гөлдания Хәйруллина мәрхүм ире, композитор, популяр җырлар авторы Рөстәм Хәйруллинның җырларыннан китап чыгара. Бу хакта ул Татар-информ га биргән интервьюсында әйткән. Эшләрем күп. Аның өчен дә, үзем өчен дә эшлисем бар. Мин аның исемен дә яшәтергә тиеш, ди Гөлдания Хәйруллина. Рөстәм өч меңнән артык җыр язып калдырды. Йөзгә якын җыры кергән китабын әзерләп бетереп килә. Китап ноталары белән бергә җыр текстларыннан һәм истәлекләрдән туплана, ди җырчы. Татарстанның атказанган артисты Гөлдания Хәйруллина китап чыгаруның бик авыр хезмәт булуын белдерә. Шулай да көзгә китапны чыгарып, җырчылар белән аның презентациясен үткәрергә хыяллана. Күпме еллар, күпме юллар инде бергә үтелгән. Язның сөю чәчәкләре җимешләргә әйләнгән. Гомер судай ага, ага, беразга да туктамый. Яраткан яр белән бергә узган гомер жәл булмый. Гомер судай ага, ага, эстрадасының танылган җырчысы, күп кенә кызларның йөрәген яулаган Ранил Нуриев мега-конкурс игълан итә. Ранилнең фан төркемендә бәйгенең бар шартлары да күрсәтелгән, конкурс кагыйдәләре дә бик гади. Ранил Нуриевның теләсә кайсы җырын башкарып, ВКонтакте яки Инстаграмга урнаштырырга кирәк. Җиңүчеләр тавышлар бирү нәтиҗәсендә билгеләнәчәк. Нәтиҗәләр сигезенче март көнне Халыкара хатын-кызлар бәйрәменә багышланган кичәдә игълан ителер дип көтелә. Ә җиңүче җырчы белән дуэт яздыру хокукына ия булачак. Башкалар да бүләксез калмыячак. Барысына да зәвыклы һәм кыйммәтле бүләкләр әзерләдек, дип белдерде оештыручылар. Бүләкләрдән тыш, Ранил үзенә ошаган җырларны шәхси битендә урнаштырачагын да белдерде. Шулай булгач, кызлар, бәйгедә катнашырга ашыгыгыз. Конкурсның барлык кагыйдәләрен Ранилнең фан-төркемендә таба аласыз. Миңа нәрсә булганын шаярмый көлми идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юкында төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер. Мин бөтен дөньяны кочарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер. Тауларны күчерергә мин дә әзер. Тапшыруыбызның күңелле мизгеленә дә килеп җиттек. Яратам да инде сезгә яңа клиплар тәкъдим итәргә. Бүгенге премьерабыз Ләйсән Гимаевадан. Кил, кил җырына төшерелгән клипның идея, сценарий авторлары да Ләйсән белән Булат. Үзебез җырны ничек күрдек, шулай төшердек, диде Ләйсән. Әлеге җырга төшерелгән матур клипны бергәләп карыйбыз. Белдем дөньяда син барын һәм миңа гына насыйп ярым сине көттем. Бер генә карадың күземә, сихри караш сүзсез генә гашыйк иттең. Кайнар сөю учагында дөрләп яныйк иркәм синең белән бергә. Татлы сөю утравында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә, калыйк икәү генә. Карашың иркәли җанымны, сизәм тылсымлы назыңны сулышыңда. Минем йөрәк хәзер синеке, син тик бердәнбер өметем язмышымда. Кайнар сөю учагында дөрләп яныйк иркәм синең белән бергә. Татлы сөю утравында калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без мәңгегә, калыйк икәү генә. Кил, кил яныма, кил, кил яныма, калыйк без Шоу-безнең бүгенге репортажы Весна исемле кызның әнисе, 30 мартта үзенең сольный концертын оештырачак татар эстрадасының танылган җырчысы Чәчкә белән. Дамир Зиннатуллин татар эстрадасының бердәнбер чәчкәсе турында тагын нинди кызыклы мәгълүматлар белде икән? Хәзер күрербез, репортажны карыйк. Сәлам, дуслар! Шоу-без командасы бүген Юркин паркта һәм бүгенге кунагыбыз Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТВ премиясе иясе, күптән түгел әни булган артист Чәчкә. Чәчкә, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам, Дамир. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәлләрем яхшы, Аллага шөкер. Үзең ничек? Үзем дә Аллага шөкер, урамда салкын булса да, күңелләрдә җылы. Монда без үзебез генә түгел, монда безнең инде Чәчкәнең кызы Весна да. Бүген сезнең белән күрешергәндә, мәйтәм инде үзең генә килерсең дип уйлаган идем, кызыңны алып килерсең дип уйламаган идем. Кем белән калдырыр икән дигән идем. Ләкин син бергә инде, әйме? Калдырырга кеше юкмы? Юк, бүген калдырырга кеше булмады, шуңа үзебез белән алдык. Хәзер менә ниндирәк эшләр белән янып йөрисез, нәрсәләр эшлисез? Безнең бик Балада, бала караудан башка. Безнең бик зур эшләр. Бала карау белән бергә без инде бит концерт куярга җыенам. Филармония концертлар залында 30 март көнне. Менә шул концертка әзерлеп, әзерлек бара хәзер бүгенге көндә бик зур эшләр. Э, әйтеп бетергесез эшләр. Бер минутта вакыт юк. Җырлар өстендә эшләү. Бала карарга вакыт таба аламсың? Ну, әлбәттә табыла, баланы карамыйча булмый. Костюмнар турында, э, Җырлар. Җырлар, сәхнә бизәлеше турында, сценарий турында бик күп эш. Инде без э, Барс Медиа компаниясе белән берлектә бит инде бу концертны оештырабыз. Шуңа күрә бик зур эш дип әйтәсе килә. Бик күп кешеләр катнашып бу эш башкарыла. Менә шундый тыгыз э, графигыңда дип әйтәсем килә, безгә вакыт табуыңа бик зур рәхмәт. Э, синең вестибулярный аппарат белән ничегрәк? Минем вестибуляр... Баш әйләнмиме? Башым әйләнми, Аллага шөкер. Ну, ул, ул әйбердә минем әлегә хәтле әйләнгәнем юк бер, бер вакытта да. Бүген беренче тапкыр, дуслар, мин шушы шул зур шар эченә кереп тәгәрәячәкмен. Мондый зур шарда э, йөргән юк иде әле, хәзер без аны күрәбез ниндирәк икән. Каушаттырамы? Хәзер шау, шарны күргәч, әйтермен, яме? Әйдә карыйк әле. Бу теге э, видеоларда күргәнем бар инде аны. Шарда йөргән юк әле, белмим, куркам. Дуслар, шәп. Дуслар, хәзер чәчкәне каршы алабыз. Чыга алыр микән? Чәчкәнең нинди рискованный кеше икәнен хәзер генә белдем. Мондый әйбердә әле теге ир кеше буларак та шундый күңел. Төшәбезме? Әле тагын берне төшәбез. Аһа, алса мин күзне ачам. Бу беренче тапкыр курыктым, дуслар. Теге күзне йомдым. Хәзер икенче тапкыр инде күзне ачып, теге әйләнә-тирәне күреп, шулай итеп төшәргә ни э, дип торам. Дуслар, без инде икенче тапкыр төштек. Тагын да шәбрәк дип әйтәсем килә. Чәчкә в норме, если что. Әйе, кызылга бас. Чәчкәнең ирен күрәсегез килсә, бездән аерылмагыз. Ник син үзең камерага керергә ояласың? Яратмыйсыңмы? Юк, мин камерага эләгергә оялмыйм, курыкмыйм. Просто төшәсе килми. Ну, менә сәбәбе нидә соң инде? Матур итеп татар телендә сөйли алмыйм мин, шуңа күрә Ну, моның өчен оялырга кирәкми дип уйлыйм инде мин. Син бит инде үзең әйтеп киләсең, мин урысча күбрәк алып барам, урысча күбрәк сөйләшәм дип. Ну, TMTV ул иң беренчедә татар канал. Мин 18 яшькә кадәр татар телен телне белми идем. Чәчкә белән танышка, танышкач кына мин татар телен өйрәнә башладым. Хәзер э, әкрен генә өйрәнеп киләм, Аллага шөкер. Но барыбер э, Кыенрак. саф татар телендә сөйләшә алмыйм, э, потому что мин рус телендә уйлыйм. Вот, ну, барыбер син белән рәхәт, татарча сөйләшәбез рәхәтләнеп. Сорыйсым килә, ничегрәк ул әти булу? Рәхәт. Исемен дә син сайладың бит. Әйе. Ни өчен менә шундый исем дип сорыйсым килә. Ни өчен? Матур исем, ошады. Иң беренчедән, главное безгә ошасын. Нәрсә кеше уйлар, безгә барыбер. Бала туу үзгәртә икән кешене дә, бөтен дөньяңны үзгәртә икән ул. Мине инде, дөресен әйткәндә, шундый каты тәрбия бирделәр миңа. Теге ярамый, бу ярамый. Гаиләмнең башлыгы ничек инде мин аны тыңламыйм. Чәчкә, беренчедән сине әни булуың белән котлыйм. Ничек синең менә беренче хисләр ничегрәк ул? Бик зур рәхмәт. Ну, хисләр инде әйтеп бетергесез. Чөнки элегрәк инде мин кеше теге менә бала таптым дип теге шул хәтле хисләнеп, шундый ярату хисләре белән сөйләгән кешеләрне аңламый идем. Аңлап бетермәгәнмен инде. Хәзер инде үземнең башка төшкәч, аңладым. Чынлап та бала туу үзгәртә икән кешене дә, бөтен дөньяңны үзгәртә икән ул. Ә менә тормышта приоритетлар үзгәрдеме? Приоритетлар, ну, әлбәттә, хәзер инде син бит инде бер яңа бер кешене дөньяга китердең. Син бит аны кеше итәргә тиеш. Син аны өйрәтергә, тәрбияләргә тиеш, син аңа үрнәк булырга тиеш, ниндидер условияләр создавать итәргә тиеш. Шулай булгач инде ничектер башың бөтенләй икенче якка эшли башлый. Ә менә инде бала дөньяга килде. Беренче тапкыр әйтәләр бит әле, кулга алганда, әле теге беренче тапкыр юындырганда, ашатканда шундый куркып, курка идек диләр. Синдә дә шундый хисләр булдымы? Ничек дип әйтим инде, ул үзеннән үзе тотасың инде, теге куркасың инде, ну үзең эшлисең, чөнки ул кирәк бит инде, аны ашатырга кирәк, юындырырга кирәк. Кул үзе өйрәнә инде, ничектер. Ә менә син бит инде артист та, син гади генә хатын-кыз түгел, менә бала тапты да өйдә генә утыра түгел. Син төрле җирләрдә булырга тиеш, гомумән. Тормыш ритмың үзгәрдеме? Әйе, мин хәзер төннә дә инде баланы ашатырга торасың, иртә белән торасың, инде теге бераз гына йокы туймый. Ну, шулай да торырга кирәк, эшләргә кирәк. Инде мин теге хәзер туктап тормадым, сәхнәгә чыктым бит инде бала тапкач. Әйтүчеләр бар, менә балаң карамыйсың икән, балаң кем карый дип. Теге мин инде аларга үпкәләмим, чынлап та ул өйдә генә утырасы килсә дә, баланы кочаклап, безнең эш андый түгел. Һәрвакытта тамашачылар күз алдында булырга тиешбез. Үзебезнең иҗат җимешләребез белән без аларны сөендереп тормасак, төшеп калабыз эстрададан дигән сүз бар бит инде. Шуның өчен тырышабыз. Һәм бу ел бит әле мин яз көне концерт та куерга ниятләдем. Шуның өчен миңа берничек тә туктарга ярамый, Дамир. Син сәхнәгә, гомумән, чыгышлар белән бала тапкач, ялгышмасам, 10 көннән соңмы соң, бер ай эчендә инде син сәхнәдә идең инде. Тиз арада сәхнәгә чыктың. Тормыш иптәшең ничегрәк карады моңа? Юк, минем тормыш иптәшем киресенчә, әйдә, әйдә, эшләргә кирәк, тегеләй ит, болай ит, мине гел теге тонуста тота дип әйтәсе килә. Ул андый кеше шулай ук кирәк, чөнки ул... Син моңа үпкәләмисеңме соң үзең менә? Юк инде, әлбәттә. Ул бит ул миңа ярдәм итә бит. Ә менә мондый тырышлыгың өчен, тормыш иптәшең ниндирәк бүләк ясады, бәби тапкан өчен, хәзер инде тиз арада сәхнәгә чыккан өчен Ирек ниндирәк бүләк тапшырды сиңа? Сәхнәгә чыккан өчен ансы юк инде, но бәби тапкан өчен мин инде үзем сорадым, йөзек бүләк итәрсең миңа дип. Бәби тәпи төшкән дием инде. Үзем шундый теләк булды минем. Караган саен искә төшсен, инде кызыбыз тууга истәлек булсын диеп инде. Ирек һәрвакыт синең белән. Монда ул теге экранда күренмәсә дә, солянкаларда, концертларда гел синең белән янәшә. Бу теге бер карасаң көнләшәдер бәлки, шуның өчен гел синең белән дип уйлап куярга мөмкин. Ә менә бәби тапканда сез бергә идегезме? Бар бит әле партнерский роды дип атала инде, бергә тормыш иптәше белән бәби табалар. Бу сездә булмадымы? Минемчә, сездә булырга тиеш иде кебек бу. Юк, без андый вариантны уйлаган идек. Мин аңа каршы булдым. Чөнки бала тапканда Әйтәләр инде, анда ир кайгысы түгел, бер нәрсә кайгысы да юк дип. Шуның өчен я мин әйтәм, берәр начар сүз әйтермен, я салып очырырмын дип, теге шутка белән әйткәндә инде уйлап куйдым да, э, ул инде миңа читтән генә көч биреп торды. Мин инде иң беренче теге э, схватки дип әйтәләр инде башлангач, әйттем дә, минем башлана дидем дә. И миңа бер кеше шалтыратмады, яңадан инде бәби тапкач кына мин смс җибәрдем дә. WhatsApp-тан и бөтен туганнарга шуны э, таратып чыктылар инде. Ә менә бәбине э, сиңа китереп куйгач, Ниндирәк хисләр? Еладыңмы? Мин елармын дип уйлаган идем, еламадым. Мин уйлыйм, еламаганмындыр, аңа көч бирер өчен дип, чөнки ул елады бит. Ул елады да мин аңа, кызым, привет, все хорошо бит дип әйткән идем, ул елаудан туктады. Шундый рәхәт булып китте. Ул, наверное, минем тавышын таныгандыр инде, чөнки теге йөкле булганда бит инде бары бала белән сөйләшәсең. Җырлый идеңме? Җырлый идем, хәзер дә җырлыйм мин аңа. Ул болай да җырлыйм, интернеттан да карый җырлаганнарны, рәхәтләнеп карап утыра ул миңа. Күзләрең әз генә яшьләнде. Менә бу хисләр өчен э, тагын бер бәби алып кайтырга риза булыр идеңме? Менә бу э, беренче тапкыр бәбине китерү, э, инде аның тавышын ишетү, шундый хисләр артыннан барыр идеңме тагын? Хәзер түгел, но киләчәктә барырга телим, чөнки менә карыйм, һәр көнне бала үсә, әле аны теге сөеп туймаган килеш, ул уже үзгәрә, икенче көнне тагын икенче төрле, өченче көн тагын өченче төрле булып куя. Теге яратып туя алмыйм дип әйтимме соң, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, киләчәктә бәлки тагын берәрне дә табып куярбыз. Алла бирсә, Алла бирсә. Ә, кемгә ошаган? Моны инде гадәти сорау дип әйтәсем килә. Ә, сиңа күбрәк ошаганмы, яисә тормыш иптәшеңәме? Ну, тормыш иптәшемә күбрәк ошаган. Мин инде моңа сөенәм. Кайбер кеше әйтә дә, менә Иреккә ошаган дип әйтеп куя да, минем реакцияне тикшереп торалар теге. Мин теге ошатырым микән шулай дип әйткәнне, юк микән дип. Ничек ошатмыйсың инде? Ул бит безнең мәхәббәт җимеше. Исем темасына күчербез. Исем темасы ул сезнең э, шундый кызыклы дип әйтәсем килә. Э, исеме э, кызыгызның Весна. Бу исем инде бераз генә теге барыбер тамашачылар арасында ничектер теге сүзләр уятты дип әйтергә кирәк. Ни өчен менә шундый исем сайладылар икән дип, каян алганнар икән, кем сайлаган икән дип. Хәзер менә моңа нокта куярга кирәктер. Каян килде бу исем? Каян уйлап чыгардыгыз? Бу исемне куш, кушыр алдыннан без инде башта бик нык уйладык. Э, башта татар исеме кушарбыз дип уйлаган идек, дөресен генә әйткәндә. Бөтен интернетны актарып чыктык, бөтен э, источниклардан карап инде бөтен исемнәрнең аңлатмаларын карап. Менә э, күңелгә керми и все. Шуннан миңа инде сеңлем әйтте, бала бала тугачтын ди, апа, ул үзеннән үзе килә исем ди. Без инде берничә вариант исем уйлап куйган идек. Ниндиләр? Без Айя дип кушмакчы идек, Сөембикә дип кушмакчы идек һәм Весна. Веснаны инде безнең Ирек тәкъдим итте, чөнки бик ошады бу исем аңа. Мин баштан инде уйладым да, чынлап та бик оригиналь исем дип уйлап куйдым. Әйе. Ә тугач инде чынлап та карыйсың балаңа. Нишләптер весна дип инде уйладым үзем дә. Күңелгә ята, туры килә дип әйтә аласың, дәме? Күңелгә дә ята, туры килә. Аннары соң менә безне, э, мине инде, дөресен әйткәндә, э, кечкенә чагында каты итеп үстерделәр. Шундый каты э, тәрбия бирделәр миңа. Теге ярамый, бу ярамый. Э, бераз гына э, үз эчемә бикләнгән бала идем мин, кечкенә чагында инде. Мин теләдем, минем балам э, йомшак булсын. Аны дөнья үзе катылатып бетерә инде ул. Менә йомшак булсын, яраткан бала булсын, женственный булсын. Үзен шул хәтле теге язгы, менә яз көне бит инде бөтен табигать яшәрә. Э, матур вакыт. Э, шундый нежный девочка булсын дип уйладым инде мин. Шуңа күрә бу исем туры килә дип уйлыйсың син, әйме? Пока туры килә инде. Менә без аңа теге э, кечкенә булгач әле Веснушка дип яратып әйтәбез, эндәшәбез. Пока туры килә, алга таба ничек булыр. Ну, кешеләр арасында әлбәттә тәнкыйтьләр булды. Тәнкыйтьләр дә булды. Ну, менә әтиләр, әниләр алай әйтмәделәр. Бер сүз дә начар диеп. Чөнки мин теге 30 тулгач кына бала таптым бит инде. Ярар, тапкан, кем дип булса да кушсын инде дип, бәлки уйлаганнардыр, миңа алай әйтүче булмады. Ну, алар да инде весна дип уже өйрәнделәр. Ну, тамашачылар арасында булды төрле сүзләр. Урыс милләтеннән булучылар, менә хәзер нигә дә барабыз без, педиатрларга барабыз бит инде ай саен. Алар инде безнең өйгә килгәннәре дә әйтәләр, ой, какое красивое имя дип. Ә менә татар милләтеннән булган кеше барыбер әйтә инде. Нигә мондый исем куштыгыз, баланы бәхетсез иткәнсез дигән кеше бар. Баланың бәхете, минемчә, инде Аллаһ Тәгаләдән тора. Ул аңа ничек, нинди язмыш язган, без инде кулдан килгәнчә аңа ярдәм итәргә тырышабыз бит инде әти-әниләр. Без берничек тә балабызны бәхетсез иткәнбездер дип уйламыйм, ә киресенчә, кайда барсак та, хәзер безнең кызыбызны беләләр. Бәби тапкач популярлык үзгәрдеме дигән сорауга син хәзер җавап бирә аласың инде. Җавап бирә алам, үзгәрде, артты. Мин инде кызыма әйтәм, мин әйтәм, кызым, синең яшеңдә мин әле болай популяр түгел идем, дим инде. Ә менә бу тәнкыйть сүзләр барыбер күңелне төшергән булгалыймы, яисә инде сез моңа теге игътибар итмичә, үзегезнең яшәү ритмы белән яшисезме? Мин, минем күңелне төшерми, дөресен әйткәндә. Әгәр дә миңа нәрсәдер кешедә ошамый икән, мин аңа бит аны әйтмим. Э, ул аның эше. Мин уйлыйм, безнең дә инде үзебезнең дөньябыз, үзебезнең эш, яшәү ритмы бар. Шуңа күрә кемнеңдер ниндидер мнениесе бар икән, әлбәттә әйтсен, но э, безгә ул тәэсир итми. Чөнки без начар ниятләр белән яшәмибез. Синең соңгы елда шундый теге күп-күп э, вакыйгалар булды. Бәби табу, э, татар җыры, ТМТВ премиясе. Хәзер инде ниһаять син үзеңнең э, шәхси сольный концертыңны да әзерләп маташасың, әзерләнәсең. Сөйләп җибәр әле, ничегрәк моңа килеп җиттең? Минем сольный концертны инде мин күптәннән әзерләп киләм. Чөнки тамашачылар да сизәм, сагындылар. Мин үзем дә Казан тамашачысын бик сагындым. Солянкаларда, катнаш шундый концертларда инде бер-ике җыр җырлыйсың. Бөтен теге үзеңнең иҗатың белән таныштыра алмыйсың, әйтәсе килгән сүзеңне әйтә алмыйсың. Шуңа күрә минем тамашачылар белән аралашасым килә башлады. Алар да инде миңа язалар. Кайчан концертың була, нинди яңа җырларың бар. Шуңа күрә 30 мартта филармония концертлар залында инде без концерт куярга булдык. Бу инде минем үземнең шәхсән сольный концертым булачак. Анда яңа җырларым да булачак, әле тамашачылар ишетмәгән җырлар. Шулай ук инде менә мин бит инде 13 ел хәзер эстрадада. Шушы 13 ел буена җыелган җырлардан иң тамашачылар яратып өлгергән җырларны яңгыратачакбыз. Бу инде аларга да искә алырга мөмкинлек булачак, бергә инде кушылып җырларга. Аннан икенчедән, яңа җырларым белән танышырга. Программада инде төрле жанр булачак, в основном ул инструменталь ансамбль һәм көтелмәгән дуэтлар булачак. Көтелмәгән дуэтлар, алар берничә була, бәлки берсен, икесен безгә сер итеп кенә ачырсың. Ну, берсе булачак инде үземнең тормыш иптәшем белән, икенчесен пока әйтмим. Әлеге моментка концерт инде ничә процент хәзер, нинди нәрсәләр эшләнмәгән, нәрсәләр эшләнгән? Әлеге моментта 80 процентка әзер. Менә бераз гына шомартасы җирләре генә калды. Инде синең образга әйләнеп кайтсак, син менә соңгы аралашуда мин сине шундый йомшак, теге бераз генә теге ничек әйтим, күңелгә якын алучы кеше дип истә калдырдым. Ләкин синең сәхнәдә образ гомумән башка. Син шундый доминант, егетләрдән өстен, шундый образда, әйме? Бу синең образ гынамы, яисә инде син менә минем белән аралашканда шулай матур итеп сөйләшәсең, яисә ә тормышта тормыш иптәшең белән син шундый көчле хатын-кызмы? Ой, көлдердең син мине, Дамир. Әлбәттә, образ гына инде. Ничек мин өйдә дә алай иттереп йөрсәң инде, нәрсә була инде ул? Э, менә күп кешеләр, тамашачылар уйлый шул, э, мин үзем турында җырлыйм, үзем тормышта да боевой дип уйлыйлар. Но мин өйдә өй эшләрен дә эшләп йөрим, бизәнмичә дә йөрим, э, өй киеменнән дә йөрим. Теге андый киемнәр киеп, талашып дигәндәй алай итеп йөрмим инде. Тормыш иптәшеңне тыңлыйсың, менә сиңа менә шулай эшләргә куша. Син сиңа ошамаса да, син аны тыңлап, аныңча эшлисеңме? Яисә ошамый икән, син әйтәсең, Ирек, мин менә болай эшләмим дип әйтәсеңме? Гаиләмнең башлыгы ничек инде мин аны тыңламыйм. Аннан соң мин үз-үземә күп алмыйм, чөнки безнең хатын-кызның үзенең аның эшләре бар, э, обязанностьлары бар, ир-атның үзенеке. Шуңа күрә без бөтен әйберне киңәшләшеп эшләргә тырышабыз. Алай инде безнең разногласиелар чыга икән, без инде аны тиз арада хәл итәбез. Теге бер-беребезне тыңлап эш итәбез дип әйтәсе килә. Акырып-бакырып түгел, аралашып сөйләшеп, әйме? Акырып-бакырып, алай һичкайчан ярамый. Алай тормыш булмый ул. Әкрен генә сөйләшеп, киңәшләшеп, аннан соң хәзер Менә мин сиңа ышанмыйм хәзер, әмма хатын-кыз буларак син инде үзеңә ышанмаган әйберне әйтмичә калдыра алмыйсыңдыр. Барыбер бит инде без беләбез, теге ир-атлар әле әкрен генә эчтә генә калдырсалар да, түзеп торсалар да, хатын-кыз инде үзенекен әйтмичә булдыра алмый. Юк, мин әйтәм, ну, алай теге истериклар э, куптарып дип әйтмим, чөнки э, яратмыйм мин талашырга, низагка керергә яратмыйм кеше белән, бик каты борчылам мин аннары. Шуңа күрә мин тыныч булырга тырышам, бөтен әйберне тыныч кына хәл итәргә тырышам. Бала тапкан кебек, ул җыр килә. Аның килмәгән вакытлар да бар бит. Давай на четверых. Рублей по 300. На четверых. Син, ялгышмасам, Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТВ премиясе иясе. Узган елны ТМТВ премиясендә син иң оригиналь жанр номинациясендә җиңеп чыктың. Быел ничегрәк? Син узган елда Ринат Гильфанов, Илсия Бәдретдиновалар белән көч сынаштың. Быелрак ничегрәк икән? Син моңа гомумән ничегрәк карыйсың? Бу ТМТВ премиясе бик әйбәт идея буны премияне эшләү. Теге премия алдым дигән алу дигән сүз түгел, ә менә иҗат ягыннан миңа бик ошады бу проект. Э, бөтен менә җырчылар белән дә аралаш, аралашабыз, бөтен җырчыларга ошый, чөнки һәрберсе э, ниндидер яңа яктан үзен ача. Мин дә шулай ук э, теге елны инде Кабахәт җыры белән, иң оригиналь тема белән миңа бирделәр бу премияне. Бик зур рәхмәт дип әйтәсе килә. Бик ошады миңа анда катнашу. Подтанцовкалар белән үзеңне дә шундый стильный хатын-кыз итеп мине монда чыгардылар. Хәтта йөкле булсам да, миңа да биергә туры килде. Азмы күпме. Э, әле кичә генә карап утырдым мин аның записен. Э, күңелдә Жәлләп куйдыңмы үзеңне? Жәлләмәдем, юк. Киресенчә, әле кызыма күрсәтеп утырдым. Кызым, менә монда синдә бар дип инде. Э, ниндидер менә уңай шундый якты хисләр калдырды. Инде быел да шунда катнаша алсам, Мин бик бәхетле булырмын. Нинди җырга ставка куер идең менә? Соңгы арада инде минем җырларым арасында булды Карганмын язмышка, Учак. Мин үз-үземә хуҗа җырлары чыкты. Телевидениелардан да инде күрсәттеләр. Менә шул өч җырның берсе булыр дип уйлыйм мин. Менә җырларга тагын әйләнеп тиз генә кайтам. Синдә лирик җырлар да бар. Кайтуыңны кырказы юрар. Аннары соң оригиналь жанр шул да ул да булса кабахәт, карганмыйм язмышка, үз-үземә хуҗа. Алар икесе ике төрле жанрда дип әйтергә була. Эксперименталь жанр дип әйтсәм дә ялгышмам, әйме? Ә менә син ничегрәк уйлыйсың? Менә бу эксперимент бит инде. Бу эксперимент формасында язылган җырлар барыбер теге халыкка халык ничегрәк кабул итер дип уйлыйсыңмы, чыгарыр алдыннан куркмыйсыңмы ул яктан? Мин аны эксперименттыр дип уйламыйм, Дамир. Менә мин бу дөньяда яшим. Менә минем, мәсәлән, күңелгә ниндидер җыр килде. Мин аны чыгарам. Чөнки ул миңа килгән. Менә бала тапкан кебек, ул җыр килә. Аның килмәгән вакытлары да бар бит. Ул җыр килә, мин аны инде күрәм. Менә ул җыр шундый булырга тиеш диеп. Шуңа күрә мин аны э, халыкка чыгарырга тырышам. Минем э, җырыма отозваться итүчеләр бар бит. Бу минем үземнең стилем, минем иҗатым шундый. Теге эксперименталь рәвештә чыгарган әйбер түгел. Ә менә берничә елдан синең стилең үзгәрергә гомумән мөмкинме? Менә үзгәртәсем килә үземне, стилемне һәм башка җырлар э, җырлай башлыйсым килер дип әйтер, э, булыр дип уйлыйсыңмы? Ансын әлегә әйтә алмыйм. Ну, үзгәрсәм дә, мин бар тик яхшы якка гына үзгәрергә теләр идем. Бүгенге әңгәмәбезне инде әкрен генә э, тәмамларбыз. Синең белән күңелле булды. Ә, үзеңнең тамашачыңны концертка чакырырга мөмкинлегең бар. Ой, бу бик зур мөмкинлек, Дамир. Әлбәттә, бик э, рәхәт итеп сөйләшеп утырдык. Инде әйтәсе килә. Хөрмәтле тамашачылар, э, 30 март көнне филармония концертлар залында мин барыгызны да көтеп калам. Бик сагындым сезне. Үземнең иҗат җимешләрем белән, үземнең группам белән. Сезне чакырабыз, килегез, рәхәт булачак, кызык булачак, рәхәтләнеп җырларбыз, бергәләп-бергәләп ял итербез. Дуслар, менә шулай итеп инде безнең кечкенә генә репортажыбыз ахырына якынлашты. Чәчкә, аның гаиләсе, Ирек һәм Весна белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. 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 Социаль экспериментлар өлешенә дә килеп җиттек. Шоу-біз командасының алыштыргысыз егетләре Булат белән Раил инде ничә тапшыру рәттән җәмгыятьтә булган проблемаларны күтәрә. Бу юлы Раил Илдар Әхмәтов белән эксперимент ясаган. Илдар Әхмәтов кошелегын югалта. Аңа ярдәм итүче табылырмы? Берничә мизгелдән күрерсез. Карыйбыз. Сәлам, дуслар! Сәлам барчагызга да. Бездә бүген кунакта Илдар Әхмәтов. Һәм без Илдар Әхмәтов белән бүген Парк Хаус сәүдә үзәгендә социаль эксперимент төшерергә булдык. Бу социаль эксперимент кошелек белән булачак, Илдар. Ага, так. Син кешеләр алдында кошелегыңны төшереп калдырып, үзең йөгереп китәчәксең. Кешеләр бу хәлдә үзләрен ничегрәк тотыр микән? Шуны гына тикшереп карыйбыз бүген. Ярый. Киттекме? Киттек, әйдәгез. Стой, стой, стой. Что, он этот уронил? Кошелек уронил, да? Да. Ну, походу, уже не догоним его. Вот, просто охраннику сказать? Да нет, давай попилим пополам. Ты что там, 100 рублей же? 2300. Фига. Давай пополам, вот 2100 тебе отдаю. Да нет уж, давай. Давай 1100 тебе отдаю. Все нормально, давай. Давай я Остальное догоню тогда охране. его. Да не надо догонять. Нет. Охраннику отдадим просто этот кошелек сейчас и все. Ладно, все, давай. Давай. Кошелек. Кошелек, чей кошелек? Он будет Вон же. Да все же не догоним, походу. Да не догоним уже. Да давайте охране сдадим просто и все. Может, здесь документы есть какие? Да. Вот же две. Догоним мы его? Да не догоним мы его. Да не догоним мы его, давай. Давай попилим просто пополам, и все. Да чё? Ну давайте, чё? Давайте попилим деньги. Да серьезно, давайте тогда? Давай на четверых. Рублей по 300. На четверых. Серьезно, что ли? Девчонки, мы социальный эксперимент снимаем, на самом деле, короче, вон там камера. Это подстава, короче. Идите. Давай, все равно не догоним же его. Эй, подожди. В смысле, подожди. Подожди, давай опять. попилим. Не надо. Давай попилим Подожди, пополам. подожди, нет. Да не догоним мы его Я все равно. тебе подожди. В смысле, подожди? Ну, человек... Давай хотя посмотрим, вдруг документы. Да не догоним, смотри, убежал. Подожди, я тебе говорю, подожди. Да ладно, давай попилим, что ты? камерам Там 2300, братан, что ты? Попилим, отвечаю. Давай сначала проверим вообще, вот, ну, по камерам. Может, вот здесь как раз фотографии есть, ВКонтакте найти, там, я не знаю, где найти. Ну как ты найдешь-то? Вот ты не щас, найдешь? Я в телефоне сейчас пробью просто. Ну, Ну как ты по вот же имя, фотке-то? фамилия есть. Ну и чё? А, нет. Да давай попилим пополам, чё ты? Все равно не догоним. Попилим 2 рубль тебе, 1300 мои. Да нормально все, что ты не Давай догоним? смотри так. Короче, 1000 тебе. 1300 твои, да? 1300 мои, кошелек твой. Я кошелек отдам просто в охрану и все. Все? Эй! Эй! Да все же мы не догоним его, чё? Чё это такое? Эй! Что-то... Мы, походу, его уже не догоним, короче. Может, я ему показал же. Может, попилим? Ну что, все равно же не этот. Я не знаю. Давай, что ты, просто по рублю. Хотя по рублю. Здесь 2300 нормально. Да некрасиво. Да что такого-то уж? Мы все равно не догоним. Может, А кошелек в охрану отдадим, деньги попилим. Нет. Давайте. Да ладно, что? А? На улицу? Давай на улицу. Кошелек уронил. Уронил, ну, надо вернуть. Зачем надо вернуть? Нет, нет, да, давай вернем. попилим, давай. Нет, вернем, вернем. Ну нет, давай. Давай охране отдадим. Да Или ладно, он столько чё ты. информации. Да ладно. Нет, смотри, мы все равно его не догоним. Да, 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 может, придет еще, вернется. Да давай. Ладно, не надо. Ты что? Да, смысле? брось. Сейчас вернем на этот, на стойку информацию, вернется и все. Шушының белән бүгенге социаль экспериментыбыз тәмамланды, Илдар. Әйе. Сиңа ничегрәк безнең социаль экспериментыбыз килеп чыктымы Менә синеңчә? ничек дип әйтим инде, менә ул теге кошелек төшереп калдыру бик яхшы әйбер түгел икән. Үземнең болай тормышта кошелек тапкан бар иде, ләкин һәрвакыт буш булып чыгадыр инде ул. Шуңа күрә мин әле, эй, буламы, юкмы дип шулай гына калдырадыр идем. Менә аның кошелек төшереп калдыруы бер нәрсә. Ана менә шушы сәүдә йортыннан чыгып китеп, сине әле куып тотып, аларга аңлатуы, менә аннан да кыен әйбер юк һәм авыр әйбер юк шуннан да. Кеше килеп синнән сорады инде, әйме? Сорады менә, мужчина, вы кошелек уронили, тегесе булса, аңлат, а, да, дип торасың инде. Соңыннан әйтәсең инде, бу безнең съемкага гына дип инде, төшерүгә генә. Ә, тормышыңда менә шундый хәл булганы бармы? Берәр вакытны. Тормышта әйтәм бит, бер тапкыр ниткән бар, менә шундый розыгрыш түгел, ә бу чынлап та инде акча эшләү халәте булды инде бу. Афера. Поезд Ай, афера кебек әйбер. Ничек була инде ул татарча? Шул моментта ничектер поездда барганда, тукталышта төштем дә, гомбаш кына алдым да, кире кереп барганда бер пачка долларлар күрдем, җирдә ятадыр иде. Шуннан 2 метр гына узып киткәч, бер ни килде дә, бер ир-ат килде дә миңа шулай төртә. Минем акчаны син генә алдың, ди. Борылып караганым, теге пачка доллар юк урынында, җирдә ятмый. Шуннан соң болар инде мине нәрсәдер тикшерәбез хәзер, үзеңнең урыныңа кереп дип, шулай иттереп бәйләнә башладылар. Мин моннан әкрен генә какой, какой дигән булып, әкрен генә шуып кереп киттем. Син үзеңчә, Үземнең поездга. үзебезчә татарча гына әйтеп. Әйе, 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 әйе. Яратам инде, кыскача әйткәндә. Менә шушының белән экспериментыбыз тәмам, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз, пока-пока. Пока. Яңалыкларны хәбәр иттем, репортажны карадык, Ләйсән Гимаевдан өр-яңа клипны да күрсәттем. Хәзер инде саубуллашсак та буладыр. Әгәр дә тапшыруны карап җитешмәгәнсез икән, борчылмагыз. Бүгенге һәм башка тапшыруларны ТМТВның рәсми сайтында карап була. Теләк тәкъдимнәрегез булса, безнең социаль челтәрләргә языгыз. Уңышлы эш атналары теләп, мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.